Әкиятта хакыйкать. Мәсәл тыңлайбыз. Шәриф бик кул кәзә баксасы. Булыр файдаһы, булыр аксагы, ул тыртайык яшелсә баксагы. Менә шулай дип хайвандар йыелышта карар кабул иттеләр бер тавыштан. Бик хобыш дип уен башланы бүре. Тик яшелсәне кем үстереп бирер? Баксасы белемле булырга тиеш. Бұл бит бик авыр һәм бик хикмәтле эш. Шулай итеп уйлын услап куйды төлке. Хайвандар уйлашып алды бер килке. Бында тәкъдимдәр ява бер артлы. Айлайык аюды, бурһыкты, жирафты. Исемдәр һаман арты. Терпене, төлкене атты. Шунда кылый куян баса аяу күрә. Мен бұл эште бик яваплы итеп күрәм. Иң галимде хайлап куяй аранан, айыра белерлек булһын акты каранан. Бұл дөньяга кәзәнән дә артык йылгыр, акыллы һәм галим затлы хайван юктыр. Кемдә генә бар кәзәләгеләй акыллы башта була инде ул акыл. Тәҗрибәле ул яшелсә өлкәһендә. Шулай булгас, үстерер ул бөтәһендә. Кәзәне хайланлар баксасы итеп. Тик буш ымһынды хайвандар файда көтеп. Кәзә белһә, тик ашарга гына белә. Ыҙа сикмәй, яшелсә үстереү менән. Әкиятта хакыйкать. Мәсәл